Альбина Мунировна, хайырлы көн. Исәнмесез? Без бүген Казанның үзәгендә Бала Сити балалар бакчасында сезнең белән очрашабыз. Менә әле сезнең белән кичә генә сөйләштек. Кичә татар теле укытучыларының форумы узды. Инде берничә көннән 24 августта Туган тел фестивале узачак. Бу чараны сез кем белән үткәрәсез һәм ничәнче тапкыр узачак? Әйе, рәхмәт. Август айы чыннан да ул бик кызу укытучылар өчен, тәрбиячеләр өчен әзерләнү вакыты. Һәм инде менә 24 август аенда без кабат икенче тапкыр Туган тел фестивален шундый укытучылар өчен, татар телендә укытучылар өчен, тәрбиячеләр өчен, балалар бакчаларында эшләүче мөгаллимнәр өчен шушындый семинар оештырабыз. Әлеге семинар ул безнең Мәгариф министрлыгы һәм Туган телне саклау комиссиясе белән берлектә алып барылачак. Монда 100дән артык укытучы, тәрбияче җыелачак республикабызның төрле шәһәрләреннән, төрле өлкәләреннән. Әлеге чараны без беренче тапкыр уздыргач, кызыксыну бик зур булды. Хәтта башка регионнардан да татар теле укытучылары безгә яздылар. Безгә дә бик менә шушы семинарга килеп, практик конференцияда катнашасыбыз килә дип яздылар. Кызганычка каршы беренче көнне, беренче чарага аның хәтле тәрбиячеләрне, укытучыларны сыйдыра алмадык. Шуңа күрә кабат менә икенче тапкыр без аны оештырабыз, уздырабыз. Сез бу чараны Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы белән берлектә үткәрәсез. Менә идея ничек туды? Минем әлеге идея күптәннән туган иде, чөнки безнең төп эшебез балалар бакчалары, балалар бакчаларында эшләүче тәрбиячеләр, укытучылар белән без тыгыз элемтәдә эшлибез. Һәм дөресен әйткәндә, конференциялар алар күп, семинарлар күп, ләкин алар арасында шундый менә практик һәм тәрбиячеләр, укытучылар бер-берсе белән очрашып, менә шундый үзләренең алдынгы методикаларын күрсәтеп, технологияларын күрсәтеп, аңлатып, шундый чын-чынлап практик яктан кызыклы, үзенчәлекле булган семинарлар бик аз. Шуңа күрә без әлеге проектны үзебезгә алып, эшләп карарга булдык. Һәм менә инде укытучылар белән, тәрбиячеләр белән сөйләшкәч, әлеге проектның актуальлыгы бик зур икәнен аңладык. Шуңа күрә без әлеге чараны елга 2 тапкыр оештырырга планлаштырабыз. Һәм инде сәләтле, актив, креатив һәм үзенең технологиясын белән башкаларга сөйләп күрсәтергә теләк белдерүче укытучыларны, тәрбиячеләрне үзебезнең Туган тел фестивалендә көтеп калабыз. Менә без үзебез Татмедиада милли матбугат чараларының форумын үткәрәбез. Безгә төрле төбәкләрдән журналистлар килә, телевизионщиклар. Менә сез читтән кунак көтәсезме? Әйе, безгә беренче тапкыр, беренче көн хәзер Беренче Туган тел фестиваленә безнең Төркиядән, Мәскәүдән килгәннәр иде коллегаларыбыз. Быел да безгә күрше Башкортстан якларыннан килергә теләк белдерделәр укытучыларыбыз, тәрбиячеләребез. Һәм башка регионнардан да хәзер менә язылышабыз, килергә тиешләр. Без әлбәттә ачык каршы алабыз, чөнки бу бит инде ничек дип әйтим, безгә дә үзебезнең практикаларыбыз белән уртаклашу кызык. Һәм бүгенге көндә менә әлеге фестиваль, ул беләсезме, теге аерым татар телен ничек өйрәтергә генә дип без сорау куймыйбыз. Гомумән татар телендә балалар өчен нинди кызыклы проектларны без оештыра алабыз балалар бакчаларында. Ул да булса, мәсәлән, татар телендә музыка дәресен ничек кызыклы иттереп алып барырга, татар телендә өстәл уеннарын ничек оештырырга. Безнең бик кызыклы проектыбыз бар. Ул төрле илләрдән җыелган өстәл уеннарын балалар белән татар телендә уйнап, шушындый дәрес клуб проект кебек аны булдыру. Ул үзебезнең Бала Сити балалар бакчаларында эшләп килә, бик уңышлы, һәм без аны тәкъдим итәбез башкаларга да. Шул ук вакытта театр дәресләре татар телендә. Робототехника бүгенге көндә бик балалар өчен кызыклы, шулай бит. Лего, менә бу дәресләрне барысында
ни өчен әле без татарча алып бармаска тиеш. Аны да бит татар телендә алып барып, баланы кызыксындырырга мөмкин. Шуңа күрә әлеге фестивальдә безнең мастер-класслар бик төрле. Теге татар телен методикасы гына түгел, гомумән башка фәннәрне, башка проектларны, башка клубларны ничек иттереп татарча балаларга алып барып җиткерергә мөмкин. Сезнең балалар бакчасында да, мәктәптә дә тәрбия һәм укыту процесслары татар телендә һәм инглиз телендә бара, дөресме? Дөрес, безнең мультилингваль балалар бакчалары без 4 телдә белем алабыз: татарча, русча, инглизчә һәм кытайча. Һәм менә 2 яшьтән алып безгә балалар киләләр һәм инде мәктәпкә чаклы 7 яшькә хәтле менә шушындый мультилингваль атмосферада үзләренең сәләтләрен үстерәләр, менә шулай аралашалар, төрле телләрдә дәресләр алып барыла. Сез бит әле тагын 1 сентябрьдә яңа мәктәп ачырга планлаштырасыз. Мин беләм, безнең Татарстан Республикасының президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов та катнаша. Менә шул чара турында, шул мәктәп турында сөйләп китегез әле, пожалуйста. Рәхмәт. Шуннан да бу ел безнең өчен бик мөһим ел, чөнки без үсәбез, балаларыбыз үсә, һәм инде безнең күптәнге хыялыбыз иде Бала Сити мәктәбен булдыру 1 сыйныфтан алып 11 сыйныфка кадәр. Һәм менә ул хыял безнең чынга ашты. Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов безнең президентыбыз ярдәме белән безнең яңа бина ачыла, ул шәһәрнең үзәгендә, һәм 440 баланы үзенә кертә алырлык, искиткеч матур, шундый заманча лабораториялар белән, матур кабинетлар анда, фитнес заллар, әти-әниләр өчен оештырыла торган анда төрле лабораториялар белән мастер-класслар оештырырлык, шундый бүлмәләр белән матур бина ачыла, ала берсә, хәерле булсын дигән өметтә калабыз, һәм инде менә без шушы ачылу тантанасына әлбәттә шундый олы кунакларыбызны көтеп калабыз, һәм әлбәттә безнең укучыларыбызны һәм әти-әниләребезне. Дәүләт тарафыннан бер нинди матди ярдәм булдымы соң? Безнең гомумән Татарстаныбызда мин һәрбер гомумән кунаклар еш килә безгә Бала Ситига, төрле регионнардан, һәм алар еш кына шундый сорау бирәләр: карагыз әле, сезнең монда шәхси балалар бакчалары, мәктәпләргә нинди караш дәүләт ягыннан? Һәм мин бик горурланып җавап бирәм, чөнки бездә чыннан да дәүләт ягыннан бик күп, ничек дип әйтим, мөмкинчелекләр бар һәм ярдәме зур, һәм бу бик мөһим, чөнки менә 1 балалар бакчаларын безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич ачканда, аның сүзләре әле дә минем хәтеремдә. Ул әйтте: минем өчен шәхси мәктәпме ул, шәхси балалар бакчасымы, монда зур айырма юк, чөнки без бит барыбыз да балаларыбызның киләчәге турында кайгыртабыз. Бәхетле балачак телибез һәрбер балага, һәм шуңа күрә менә шушындый уртак караш һәм ярдәм күрсәтү бу әлбәттә бик мөһим, һәм без моңа бик рәхмәтлебез һәм моны тоеп яшибез. Шуңа да инде балалар бакчалары да, мәктәптә дә балалар саны елдан-ел арта. Мәктәпкә керү теләк белән килүче әти-әниләрнең саны елдан-ел арта. Быел конкурс бик зур иде. Бер урынга 5 бала. Бу әлбәттә шатландыра да. Шул ук вакытта бу менә шушы программаның, шушы безнең мәктәбебезнең балалар бакчаларының программасы актуаль, кирәкле булуын дәлилли. Сезнең киләчәккә планнарыгыз нинди? Минем тагын бер зур хыялым бар, ул да булса, бүтән дөньяда сибелеп яшәүче татар балалары өчен татар лагерен оештыру. Без быел аны оештырырга тиеш идек Финляндиядә. Кызганычка каршы үткәреп булмады, җыелыша алмадык, ләкин безнең әлеге традиция бар. Без ел сайын җәйге аланнар оештырабыз үзебезнең мәктәптә. Һәм аларның берсе ул татар теленә багышланган, һәм җәй көне булганга күрә төрле теге илләрдән килгән гаиләләр Казанда булганда алар балаларын безгә алып киләләр. Андый гаиләләр күп икәнен мин аңладым. Америка, Англия, Европадан шулай бит безнең матур татар гаиләләре яшиләр һәм үзләренең балаларына татар мөхитен, татар балалар белән аралашуын бик телиләр. Шуңа күрә минем әлеге хыялым бар, бәлки киләсе елны мөмкинчелекләр булыр һәм менә шушы бүтән дөньяда сибелеп яшәүче татар балаларын берләштереп, менә шулай
дуслаштырып шушындый чара оештыру. Сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт бик зур.